Исәннәрмесез, атна тәмам, аның нәтиҗәләрен адымнардан белер вакыт студиядә Сәрия Хәбибуллина. Бу 7 көндә Татарстан нинди вакыйгалар шаукымында яшәде? Безнең бүгенге тапшыруда. Көймән комга терәлмәсен дисәң. Эшмәкәрләр президент белән нәрсә турында сөйләште? Собираем ваши предложения и вносим на федеральный уровень. Күрше чүплеге гөлбакча булып күренсә, ни өчен Казан читендәге районнар чүп-чарны башкалага ташый? 22-25% примерно безнең читтәге чүп. Президент министрларны парта артына утыртты. Татар теле дәресен нәрсәдән башладылар? Без бит инде мактанабыз, менә татарча белән сөйләшәм дип. Безгә әсәре укылмый торган язучы кирәкме? Татар әдәбиятындагы торгынлыкка кем һәм кайчан җан өрер? Gençlerde bit maksimalizm bitmişti. Алар гази халык турында бик уйламый да. Бу атнада тапшыруны ярты ел гадәтләнгәнчә ковид темасыннан башламыйбыз. Юк, ул бер кая да китмәде. Авыручылар илдә дә, Татарстанда да көннән-көн арта. Алар арасында авыр очраклар күбәя. Гомумән быел ковид йогынты ясамаган өлкә калмады диярлек. Медицинадан тыш кече һәм урта эшмәкәрләр аның турыдан-туры тәэсирендә яшәде һәм яши дә. Аларның саны буенча Татарстан Идел буе округында беренче урынны алып тора. Ул финанс яктан үзен тәэмин итә ала торган урта буын. Бу атнада президент Рөстәм Миңнеханов эшмәкәрләр белән шәхсән очрашты. Безнең төп бурыч бизнесның тулы эшчәнлеген тәэмин итү һәм шул ук вакытта Роспотребнадзор таләпләрен үтәү диде ул. Пандемиягә кадәр вәкаләтле вәкил аппаратына көнне 4 эшмәкәр шалтыратса, хәзер алар 600-гә җитә. Бу сон хәлнең никадәр катлаулы булуын күрсәтүче индикатор кебек. Президентка җиткерелгән иң мөһим мәсьәләләргә Гөлназ Сәйфетдинова тукталыр. Бер елда бизнесменнар не должны сломаться. Бизнес буенча эшләү ул җиңел юл түгел. Россия мөселман эшмәкәрләре берлеге президенты үзе дә эшмәкәр Айдар Шаһимәрдәнов коронакризис сынавын бизнестагы күпсанлы киртәләрнең берсе дип кабул итә. Быел җәй аның җиләк-җимеш бизнесында зыян күргән. Узган елында без клубниканы саттык 350 рублей 1 килограмм. Бу елда саттык 200 рублей. Практически в 2 раза дешевле. Ул, конечно, безнең бизнес өчен бик начар. Табыш кимеде, зыянга эшләделәр, бөтенләй керемсез калучылар булды. Икенче бер тармаклар яңа мөмкинлекләр ачты. Электронные маркетплейсы, электронные магазины, интернет-магазины и доставка эшләде. Республика быел электрон сәүдәне үстерүгә юл алды. Федераль логистик программаларын эшләтеп җибәрделәр. Хәзер электрон мәйданда 3500 сатучы эшли. Бу бер мөмкинлек булса, хөкүмәт тарафыннан күрсәтелгән ярдәм чаралары да булышты. Әмма ничек кенә булмасын, кемгәдер өметләнгәнчә, бизнесның үзенең эшләве яхшырак. Президент бу атнада яңа чикләүләр күздә тотылмавын әйтте. Ә җәмәгать туклану урыннарының эшен 1 сәгатькә арттыруны эшмәкәрләр 6 сәгатькә тиңләргә өлгерде. Кафе, рестораннарда дистанция сакларга кирәк урыннар саны кимеде, туристлар да аз. Әле киләсе елдан ЕНВД салымы бетә. Бу тагын чыгым дигән сүз. Кафе, рестораннар берлегенең финанс директоры президенттан күчәргә өстәмә вакыт бирүләрен сорый. 2021 елның ахырына кадәр ташламалы салым ставкасы булдырырга тәкъдим итәләр. Безгә гадиләштерелгән системага яисә АСМга күчәсе була. Шуңа без сездән салым ставкасын киметүне сорыйбыз. Правительство на 3 месяца продлило. Мы понимаем, что любая срочка какое-то время придется платить за это время. Поэтому в течение 3 месяцев мы будем, Минфин и Минэкономика будут работать, будем смотреть, какие меры мы можем принять. Тагын бер нәрсә тынгы бирми, чикләүләр чорында ябылып тордылар, ә чүп чыгару өчен түләүләр шул килеш кала. От 2000 до Кечкенә кафемы, зур ресторанмы, шуңа карап чүп өчен түләнә торган суммада төрле, 2000-нән алып 50 000 сумга кадәр. Хезмәт күрсәтелмәгән икән, ни өчен без аны түләргә тиеш? Бу килешүләрне яңадан карасыннар иде. Хәзер карыйбыз федераль якта да үзгәрешләр бара. Без бу юнәлештә ныгырак итеп эшләячәкбез. Мондый гаризалар безнең исемгә килгәч, біз инде монда туктап калмыйбыз. Безнең депутат корпусы белән дә бергә эшләячәкбез. Эшмәкәрләрдә мөрәҗәгатьләр күп. 2% кредитны коллективта хезмәткәрләрнең 90% түгел, ә 60% саклаганда бирүне дә сорыйлар. Пандемия вакытында кайсы бер бизнес ул үзенең оптимальләштерү, кайсы бер очракта эшләгән эшмәкәрләрнең санын азайту. Biz görəbіз инде мондай индикаторларны, шуның өчен мондай сорау безгә килде. 90%тан 60%-ка күчерү әйтикме бу рестораннар. Алар ябыла икән, төнлә анда официант кирәкме, анда әзерләү
кешеләрнең саны азая. Бу атнада барлык бу сорауларны республика җитәкчелеге катнашында узган очрашуда күтәрделәр. Микрозаймнар, электрон мәйданнарга чыгу мөмкинлеге, мобиль сәүдә нукталары. Һәрбер сорау өйрәнеләчәк. Вы чувствовали поддержку власти федеральной, республиканской, и мы же тоже представляем, собираем ваши предложения и вносим на федеральный уровень тоже. Давайте предложения. Эшмәкәрләр белән онлайн очрашу бу атнада Казан мэры белән дә үтте. Үз мәшгульләргә грант программасының киләсе елга да дәвам итәчәген һәм ул Казанда гына түгел, республика күләмендә эшләячәге билгеле булды. Августтан бизнес өчен өстәмә ярдәм чараларын эшләтеп җибәрделәр. Микрозаймнар бирелә. Ноябрьдә аз документлар җыеп кредит алу программасын яңадан башладылар. Буларның барысы хакында да мәгълүматны Икътисад министрлыгы эшмәкәрләргә җиткереп тора һәм бизнесның үзенә дә хакимият ачык кала. Җитәкчелек белән очрашуларда гына түгел, сорауларны көндәлек режимда кабул итәләр. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Эшмәкәрләр күтәргән темаларның берсе булмаган чүпчар өчен акча түләтү. Гәрчә бу өлкәдә ачыкланып бетмәгән мәсьәләләр бик күп әле. Шуларның берсен бу атнада Казан мэры Илсур Метшин атады. Узган ел чүп реформасы гамәлгә кергәч, районнардагы полигоннар ябыла башлаган иде. Нәтиҗәдә Казанга күрше районнардан көнкүреш һәм төзелеш калдыклары ташыйлар. Илсур Метшин хәлне шулай дип аңлатты һәм район башлыкларына мөрәҗәгать итеп, үз чүпләрен үзләрендә калдырырга киңәш итте. Ләкин бу мәсьәлә бер яклы түгел икән. Казан мэриясе китергән мәгълүматны чүп ташучы төбәк операторы ПЖКХ кире какты диярлек. Теманы Айзат Шаймарданов дәвам итә. Яшелүзән районы Васильева бистәсе көндә җыелган чүпне биредән Казанга ташыйлар. Как заполнится машина, мы отправляемся на полигон Немисский, вот Казань. Яшелүзәннең үз чүплеге инде икенче елын эшләми, ул тулган. Яңасын да ача алмыйлар. Бу бер район проблемасы гына түгел, бу бөтен республикага кагыла. Узган ел чүп реформасына керешкәч, районнарда чүп полигоннары ябыла башлаган. Мы им рады за хлеб, за соль на столе, за овощи, за мясо, за молоко, но мусор свой, пожалуйста, складируйте у себя. Безнең көн сайын Казанда 2000 примерно тонна җыела чүп, 22-25% примерно безнең читтәге чүп Казанда районнардан килә торган. Вот аларның полигоннары ябык. И шуңа күрә рекуператорга бер нәрсә дә калмый, безгә ташый, ул вынужден безгә ул чүпне ташырга, каядыр куярга аны кирәк. Бүген Казанда 2 полигон бар, Восточный һәм Химический. Искәндәр Гыйниятуллин белдергәнчә, бирегә Яшелүзән, Лаеш, Питрәч, Биектаудан чүп китерелә. Восточный чүплегенең икенче чиратын ачарга мәҗбүр булачаклар. Восточный полигоны 2017 елның язында ачыла һәм 3 ел ярым вакыт эчендә аның биеклеге генә дә 25 метрга җитә. Бүген чүплекнең беренче чираты инде 96%га тулы. Тик Казан мэриясе мәгълүматын ПЖКХ ширкәте кире кага. Бу төбәк операторы Казан һәм 21 районга хезмәт күрсәтә. Алар сүзләренчә бары Яшелүзән районы гына һәм Лаештан өлешчә бүген чүпне Казанга китерәләр. 2019 елны без башлаганда ситуация шундый иде, күп районнарның полигоннары жабык иде. Ул вакытта монда и Зеленодольский районы, Питрәч, Высокая гора, Лаешский район отходлары да җибәрәләр иде. Хәзер ничә район булып чыган? Уже 2019 елдан соң күп жабык полигоннарны ачтылар. Этот Питрәчнекен, Высокая гораныкын, Казанга уже этот Лаешның менә аэропортка хәтле жаклары, то есть это уже опять же Казан халкы тора торган җирләр дип әйтсәк инде. Район мусор дип әйтеп тә булмый инде. Аны Лаештан булгач, Лаештан килә ул. Лаешның күпчелек чүбе Алексеевскага озатыла. Питрәч үз чүбен үзендә калдыра. Биектау районында чүпләрнең Казанга китүен ишеткәч, аптырап калдылар. Мине төп соравым шул. Биектаудагы чүпләр шушында гына китереләме? Түлк шушында гына. Башка yerdə менә бүтән ни юк. Әле без даже менә җәй айларында, көз айларында чүп күбәгәчен чистагы җитәкчеләр безгә чыкты. Бер хәлле Казан тирәсендәге чүпләрне бер хәлле кабул иттек. Биектаудагы чүплек 21 ел эшли. Ул әле 30%ка гына тула. Башка районнарда чүп ябылу ул зур проблема. Зур проблема, чөнки башканы ашалмыйлар инде. Менә хәзер Биектау районында мондый полигон ашарып диелсә мөмкин түгел. Сезгә нәдә андый куркыныч яны дип уйламыйсызмы? Юк. 38 елга хәле минем бөтен рөхсәт кәгазьләрем дә бар. Казан хакимиятендә белдерүләренчә, шәһәр полигонына авыллардан чүп китерелә башлагач, башкалада сасы ич чыгудан зарланучылар арткан.
В этом году, начиная с весны, Быелның язында Самосырова, Константиновка бистәләре ят из булуга зарлана башлады. Безнең комитетка көн сайын мөрәҗәгать итәләр. Исе дип инде монда, исендә тоже әйтергә, без бит менә монда торабыз, безнең генә восточный гына полигон түгел, монда 3 полигон, и восточный полигоны, Самосыровский полигон, Пековский полигон. Монда бит барыбер накопительный эффект бара. Чүп реформасы өчен җаваплы органнарның берсе төзелеш, торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгы бу атнада әлеге мәсьәләгә аңлатма бирмәде. Шунлыктан килеп туган хәлнең кайчан тулысынча чишеләчәгенә дә өстәмә ачыклык кертеп булмады. Мәсәлән, Яшел Үзән районында әйтүләренчә, алар термик эшкәртү заводына өмет итә. Әлегә башка юллар юк. Без инде чүпне Казанга ташыйбыз, ләкин безнең районда чүпне термик эшкәртү заводы төзелә. Шуңа инде өметләр баклыйбыз. Хәзер Казан хакимияте төбәк операторын чүп ташу буенча кабул ителгән территориаль схеманы бозуда гаепли. Бу территориаль схемада маршрутлар Казанга керә торган маршрутлар юк. Читкә районнардан. Шуңа күрә без аны шутлыйбыз нарушение дип. И ан турында без әйттек Кабинет министровка. Территориальный схема буенча бар полигоннар, лимитлар кая размещаться итәргә тиеш. Ул лимитлар, в принципе, нарушаться ителмәгән. То есть полигонның лимитлары бар иде, да, монда җибәрелде. Казанныкы гына түгел, другой районнарның да отходлары. Нарушение дип моны әйтергә, әйтә алмыйм. Казанның көнбатыш өлешенә караган 4 районда полигон юк. Ләкин чүп реформасы буенча киләчәктә Татарстан районнарында чүплекләр ябылуны күздә тота. Һәм берничә районда Арча, Югарыстан, Алексеевскида чүпне айыру һәм полигон булдыру каралган. Әгәр алары гына бу мәсьәләне чишә алса. Биектау, Яшел Үзән районнарыннан Айзат Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер кодак вакыты атнаның гаҗәпләнерлек хәлләрен Данил Сафаров тәкъдим итәчәк. Исәнмесез. Коронавирус дигәннәре зур түрәләрне дә селкетә башлады. Владимир өлкәсе губернаторы ковид ләктереп даваланырга Мәскәүгә киткән. Җирле халык ник монда гына даваланмадыгыз дип дулагач, койка занимать итмәдем, халык турында уйладым инде дигән. Если не я, то кто не подумает, Виктор Харитонович? Золотые слова, Юрий Венедиктович, золотой ты человек. Владимир өлкәсе губернаторының үз исеме дә Владимир. Үз халкыннан шелтә ишетү бер хәл. Мәскәүдәге Владимирдан ай-ай-ай дигән сүз ишетә күрмәсен. Ай-ай-ай. Ставрополь түрәләренә пандемия нипочем. Госзакупки сайтында җирле хакимият тарафыннан тендер урнаштырылган. Аукционны җиңгән оешма 100 кеше өчен 3 миллион 700 мең сумлык яңа ел мәҗлесе оештырырга тиеш дип яза блокнот дигән басма. Бер кешегә 37 мең сум туры килә. Ашларыгыз тәмле булсын. Приятного аппетита. Оештыра белмәйсез сез Ставропольләр тендерны. 3 миллион имеш. Әнә Башкортстаннан өйрәнегез. РИА Новости язуынча, Уфа мэриясе шәһәрдә куеласы чыршыга аукцион оештырмакчы. Максималь бәясе тотынып утырыгыз. 18 миллион 700 мең сум. Каршы дәшмәгез. Яңа ел ул, хыяллар чынга ашатырган вакыт. Камчаткада исә бәхет министрлыгы оештырырга булганнар. Русча тулы яңгырашы мондай: Министерство социального благополучия и семейной политики. Әмма губернатор аны кыскартып Министерство счастья дип әйтергә кушкан. Тагын да кыскартсаң, мин счастье. Татарчада шәп яңгырар иде бу, мин бәхет. Хәер, 3 миллионлык яңа ел банкетлары оештырганда, теләсә кайсы министрлыкны мин счастье дип йөртергә була. Кыскартып. Яңа елга Казанда әзерләнә. Туристлар да килер, бәлки. Хәтерлисезме, Кирмән янында бер ат туристлардан туеп протест игълан иткән иде. Күрәсең, шул хәлдән соң Кремль янында атлар парковкасы барлыкка килгән. Бахбай шушы юл билгесен күрүгә матур гына туктарга тиештер. Вакыты шундый, тәртипле булырга кирәк, хәтта атларга да. Казанга бу ел һәр турист кадерле. Ну, будете вы нас на Колыме. Җәмәгать транспортындагы игъланнарны да рәткә китерәсе иде яңа елга. Туристлар арасында татарча белүчеләр дә булырга мөмкин бит. Менә автобусларның берсендә игълан: пассажирларга сулыш органнарын җәмәгать транспортына керү тыела. Повторяю. Хөрмәтле пассажирлар, пассажирларга сулыш органнарын җәмәгать транспортына керү тыела. Зинһар, битле булыгыз, үзегезне саклагыз. Кыскасы, яңа елда тәртипле, сәламәт һәм бәхетле булыйк. Бәхет министрлыгы кушканча.
Бу атнада президент республика министрларын парта ортына утыртты. Татарча белмәгәннәрен өйрәтергә, белгәннәрен тагында камилләрәк итеп, кеше алдында чыгыш ясарга әзерләү өчен. Алда безне туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы көтә. Бу курслар мөгаен 2021 елга әзерлекнең бер чагылышы кебек. Дәресләр әлегә ябык форматта бара. Шулай да без бу тәкъдим авторларының берсе Марат Әхмәтов һәм дәрескә йөри башлаган җитәкчеләр белән аралашырга өлгердек инде. Республикабызның президенты шушы мәсьәләне ихтыяжны күреп бу проблеманы инде аның өстенә киләсе елы без туган телләр елы да һәм менә безнең бу комиссиягә теләктәшлек ярдәм йөзеннән федераль университетта шушындый министрлар белән курсларны оештырып җибәрүгә күрсәтмә биргән иде. Ул программа әзерләнде. Телнең матурлыгына түгел, син ни дәрәҗәдә чыгышыңа киңәшмәңә ничек әзерләнәсең, нинди эчтәлек белән аудитория ничек тыңлый беләсең, һәм үзеңне ничек тотасың, җөмлә төзелешең. Анда һәр сүз саен значит дигән сүз кыстырасыңмы, яисә һәр ике сүздән соң дип торасыңмы. Аның һәрберсен бит аудитория тыя күрә, шуңа күрә җитәкчеләрнең бу мәсьәләдәге камиллеге, аларның рәсми сөйләм осталыгы бик кирәк. Кичә беренче дәресебез булды. Һәм инде мин күп нәрсәләрне моннан алдым. Әле Алла берсә, тагы башка дәресләрдә тагы күбрәк алырбыз. Татар телен дөрес итеп сөйләшү, дөрес итеп аны куллану, матур итеп сөйләү, ул әле безнең күбебезгә җитми дип саныйм. Без бит инде мактанабыз, менә татарча беләм, сөйләшәм дип. Әмма кеше алдында чыкканда, сөйләшкәндә без әйдәп барышы булырга тиеш. Шуңа сүзне тәмле итеп, матур итеп сөйләшергә өйрәнергә шундый ният белән бардык. Без мәктәптә урыс телен укыдык. Татар теле ул минем туган телем, әни теле. Укыту гына түгел бит инде, бәрабәр без менә җыелышларда да, совещаниеларда да менә бу уку буенча гына түгел. Теге елларында татарча да сөйләшәбез, татар теленә дә күчәбез, урысча да сөйләшәбез. Бу курслар файдалы дип уйлыйм. Туган телне белергә кирәк. Өйрәнәсе әйберләр шактый әле, шуңа күрә бик теләп йөрим. Татарча күбрәк чыгышлар ясый башлармын дип өметләнәм. Бу җомга Татарстанда Бәллүр каләм журналистлар өчен республика конкурсының нәтиҗәсен игълан иттеләр. Шуңа игътибар итик, быелгы тантанада беренче тапкыр Россия төбәкләрендә чыгучы газет мөхәррирләре катнашты. Шуңамы, әллә безне 21 елда туган телләр елы көткәнгәме, туган тел номинациясе аеруча кадерле иде. Аны безнең каналның Ульян өлкәсендә хәбәрчесе Рамис Сафин яулады. Бәллүр каләм Татарстандагы иң дәрәҗәле конкурсларның берсе. Быел рус, татар, чуваш телләрендә аңа 1453 иҗади эш килә. Тагын бер мөһим әйбер, Татарстанда эшче һөнәрләр елы номинациясендә Казан авиация заводы чыгара торган Олга газетасы җиңү яулады. Игътибар итегез әле, ул предприятие оешкан 1932 елдан бирле рус һәм татар телләрендә басыла. Заводта татар газетасы чыгуы безнең өчен ачыш булды. Хайма Айгөл Бәдретдинова редакциягә юл тотты. Казан авиация заводында Олга газеты чыккан көн шундый була. Ишек төбеннән ук алып укыйлар, цехларга тараталар. 1400 дәнә тираж белән Олга айына 2 мәртәбә дөнья күрә. 4 полосада. Монда җитештерүдәге соңгы яңалыклар, куйган максатлар һәм башкарылган эш, хезмәт алдынгылары һәм заводның иҗади тормышы. Безнең газетага акыл каралышыга инде 8 март, 9 май һәм яңа ел бәйрәмнәрендә безнең төсле газета чыга. Авиагазетаны нибары 5 кеше чыгара, мөхәррир, хәбәрчеләр, фотога төшерүче. Монда эшкә килгәндә заводта татар газетасы чыгып килүен белеп гаҗәпләнгәннәр. Без узган елны рубрикаларына авиация темасына күчердек. Ул мәсәлән очыш юлы, канат астында, бәйрәм рейсы. Рус телендәгесе вперед, татарчасы Олга. Алар республикадагы иң озын гомерле газеталарның берсе. 1932 елдан Казан авиация заводына нигез салынганнан бирле чыгып килә. Татар имләсе белән язылган беренче номерда сакланган. Ул чакта газета Советлар канаты дип аталган. Мондый басма республика өчен уникаль. Пороховой заводта, Оргсинтезда, КМПда, башка бик күп предприятиеларда бөтенсендә газета чыгып килә. Әмма авиация заводында гына татар газетасы сакланган. 88 ел дәвамында Олга газетының бер тапкыр да чыкмый калганы юк. Аның тиражы, чыгу ешлыгы үзгәргә мөмкин, әмма татар телендәге газета һәр вакытта да булган, хәтта сугыш елларында да. Мәсәлән, 1943 елга караган менә шушы газетада фронттан яңалыклар. Станокта эшләүче яшь мастер турында мәкалә. Целыми сутками рабочие не покидали цехов. Боролись за сверхплановую продукцию. Монда Молотов белән Сталин докладлары да Ту-160 М-ның беренче очышы турында да язганнар. Совет чорында күп мәгълүмат яшерен булса, бүген журналистларга эшләве җиңелрәк. Завод ул үзе бер зур дөнья.
андагы конструкторлар, инженерлар арасында, уйлап табучылар арасында шундый талантлы кешеләр эшли. 88 ел буе Алга газетасына эләгү завод хезмәткәрләре өчен чын горурлык була. Әти, менә монда заводтан газет килгән, сезне төшергәннәр. Менә Гыйззәтуллиннарның 90 яшьлек юбилее. Миндияр абый белән Фатыйма апа турында зур мәкалә чыккан. Алар заводның мактаулы ветераннары. Бөтен гомерләрен авиациягә багышлаганнар, балалары да шул юлны сайлаган. Әлеге династия турында үрнәк итеп язулары беренчесе түгел. Күңелен күтәрә, эшкә дәрт бирә. Газет. Ул битеге укысында барта чыгып китми. Синең күңелендә кала. Мин дә шулай итеп эшлим әле дип. Менә бер газет булса, без чиратлашып укыйдыр инде аны. Күп килмәсә газет. Бер кеше укыйдыр инде обед вакытында, аннан соң икенчесе укыйдыр. Җә берәр кеше укыйдыр безгә бөтенне безгә дә менә. Бүгенге көнгә хәтле менә сакланып калу шуннан тора. Ул укучыларны гел югалтмады, гел актуаль темаларны яктыртып барды. Бигрәк тә бүгенге көндә милли телләрне саклап калу турында һәм аларны укыту турында хөкүмәт үз тарафыннан зур бурычлар куела. Бу бурычларның үтәлеше безнең заводта менә чыгып килгән бу Алга газетасы шуның бер өлеше булып тора. Кем янына гына барсам да менә шул сүзне ишетәм. Без бит татар кешеләре. Безгә татарча уку күпкә рәхәтрәк. Без бит үз телебездә аралашырга телибез дип әйтәләр. Менә безгә аны ишетү бик рәхәт. Планнар тагын да зурдан. Газетаны тулысынча төсле итәргә, заводта файдалы эш алымнарын уйлап табучылар турында сәхифә башларга, хезмәткәрләр арасында конкурслар оештырырга ниятлиләр. Әлбәттә, барысы да туган телдә булачак. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бу атнада Казанда берничә әдәби бәйге узды. Берсе глаголица, яшь әдипләр арасында Россия конкурсы, икенчесе Иделем акчарлагы, татар телендә иҗат итүче яшьләр өчен каләм чарлау урыны. Иделем акчарлагында 20 ел эчендә Россия төбәкләреннән 3 меңләп бала катнашкан. Ул хәзердә яшь милләттәшләребезне туплаучы бер иҗади мәйдан булып хезмәт итә. Бу конкурс уңаеннан бездә берничә сорау туды. Яшь татар язучылары бармы? Алар кайда һәм кем өчен иҗат итә? Әмма Фәйрүзә Мәҗитова берничә күңелсез фактны ачыклады. Яшь авторлар бүген үзләренә күрә үзләре яши. Алар иҗатын туплап торган портал юк, аларның иҗат әсәрләренә тәнкыйть аша бәя бирелми диярлек. Күрәсен язучылар берлеге бу мәсьәлә белән шөгыльләнми дә. Шөгыльләнсә алар булыр иде. Әлегә табып укыйм дисәң, Казан утлары, Идел, Майдан журналларына язылырга һәм һәр авторның Инстаграмдагы шәхси битен күзәтеп барырга гына кала. Яшь язучыларның әсәрләрен укырга теләүчеләр әлбәттә инде иң беренче интернетка кереп карый. Әгәр анда таба алмасалар, китапханәгә яисә китап кибетенә килә. Без дә шулай эшләдек. Әйтегез әле, сездә яшь язучыларның әсәрләре бармы? Әйе, безнең яңа китап чыкты, Яңа гасыр тавышы дип атала. Анда яшь язучыларның күп әсәрләре бирелгән. Әйтик, менә фамилияләргә килгәндә, нинди Йолдыз Миңнуллинаны күрәбез, Гөлүсә Батталованы күрәбез без монда. Ленар Шәйх. Әлеге китаптагы авторларның берсе Ландыш Әбударова. Ул Казан утлары журналында җаваплы сәркатип булып чыкты. Аның Мандариннар, Октябрь һәм Бәләкәй тылсымчы китаплары чыккан. Ландыш, исәнмесез? Сезне танысыннар, укысыннар өчен ничек итеп язырга кирәк? Үзем менә кызыксындырган сорауларга җавап таба алмаган шундыйрак әсәрләр иҗат итәргә тырышам. Уйлармы синеңчә ничек? Әгәр син мине укымыйлар дип язасың икән, ул инде беренчедән син язучы түгел. Ниндидер әзер укучы өчен генә язасың икән, ул һәр укучыны яулап алырга кирәк бит. Минем максатым популяр булу түгел. Минем максатым әйбәт әсәр язу. Татар әдәбиятында исеме шактый билгеле яшь авторларның берсе Рөстәм Галиуллин. 5 китабы дөнья күргән. Танылган авторларның җыентыкларын төзүче, филология фәннәре кандидаты, Казан утлары журналының баш мөхәррире. Хәзерге заман татар әдәбиятында яшьләрнең үз урыны ди. Әгәр сыйфат ягыннан карасак, әдәбиятыбыз безнең яхшы хәлдә. Язучы ул яхшы әсәрләр иҗат итәргә тиеш. Аның иҗатын менә безнең хәзер заманча продюсерлар дип әйтергә тиеш, танытырга тиеш дип исәплим. Бүгенге татар әдәбиятында шигърияттә дә, прозада да актив иҗат итүче 30-дан артык яшь автор бар. Аларның әсәрләрен бастырып чыгаруда кыенлыклар юк ди үзләре. Төп мәсьәлә шунда, аларны беләләрме? Язганнары басылган китапта гына калмыймы? Яшьләрдә бит максимализм бик иши. Алар әле менә ниндидер бер тирән, ниндидер фәлсәфи, ниндидер бер постмодернистик дип әйтик, ниндидер авангардистик әсәрләр язып, шушы иҗат даирәсен шаккаттырмакчы булалар. Алар гади халык турында бик уйламый да, минемчә. Язучының аның уңышы һеч кенә дә миңа калса танылырга тырышып, мине танысыннар дип иҗат түгел. Син теге сүмкәләшә үзеңнең язганнарыңны кем әйтмешли кан белән язасың икән, әсәрләреңне
ул итәмесеңме барыбер танылу ала. Фәннәр академиясе галиме профессор Дания Захидуллина яшь язучыларның беренче басылып чыккан әсәрләренә тәнкыйть мәкаләләр язучы. 3 елдан артык җәһәт тәнкыйть сәхифәсе алып бара. Кызганычка каршы бүген теге яки бу әсәр турында мәгълүмат бирә торган мондый тәнкыйть мәкаләләренә газета, журналлар алынмыйлар, аларга урын бирмиләр. Менә мин уйлыйм, балалар әдәбият икән балалар журналларында, төбәк әдәбият икән төбәк журналларында. Менә алар шушы җәһәт тәнкыйть тибында күренеп барырга тиешләр. Инде бер портал булырга тиештер дип уйлыйм мин. Менә теге хәтта әле матбугатта чыгарырга менә редакция таләпләренә җавап бирмәсә дә, ниндидер менә яшьләрнең, башлап язучыларның әсәрләре редакцияләнмәгән килештә ул порталда чыгарга тиеш. Халыкка җиткерергә кирәк. Ул дәүләтнең дә эше, ул журналистларның да эшедер. Әйе, билгеле җиткерергә кирәк. Әмма менә минем үземнең шундый бер теориям бар. Мин аны атом бомбасы теориясе дип атыйм. Әгәр дә Казан кырыенда атом бомбасы шартлы икән, һәр кешенең ишеген шакып, карагыз әле бүген иртә белән атом бомбасы шартлады дип әйтергә кирәкми. Кеше аны үзе сизәчәк, тоячак, ул аңа һавадан киләчәк, кеше аны күрәчәк, нишләсәң дә. Әгәр дә язучы яшь талант ясы барлыкка килеп ул атом бомбасы кырыш шикелле шартлы икән үзенең әсәре белән, без аны күрәчәкбез. Бу китап шул рәвешле таралды. Гүзәл Яхина Зөләйха күзләрен ачараман язганда аның ел китабы булыр. 2 дистә телгә тәрҗемә ителеп, укучыларның теленнән төшмәс дип уйламый да. Мне кажется, первое самое дело это, конечно, ключ к самому себе. Укучы күңеленнән ничек ачкыч табырга дигәндә, мин авторларга мондый киңәш бирер идем. Ни өчен язасың? Синең тормышыңда иҗат нинди урын тотканын аңлау кирәк. Шуннан чыгып алга таба язырга, иң мөһиме курыкмаска, үзеңне кызыксындырган, үзең кирәк дип тапкан темаларга иҗат итү мөһим. Һәр авторның үз уңышы, үз үзенчәлеге әлбәттә. Бүген татар әдәбиятында яшьләр бар. Алар милли темага да, бүгенге проблемалар турында да тарихи романнарда яза. Үз укучылары да бар. Ә менә әсәрләре турында масса күләм танылган, кулдан кулга йөреп укылган дип әйтеп булмый әле. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бу атна адымнары тәмам. Үзегезне, якыннарыгызны саклагыз. Исән-сау, киләсе атнада очрашыйк.